Әғуду биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ субханаһу ва тағалаға һәрбарча хәмд сәнәләребез, мақтауларыбыз булсын. Пәйғамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәктүләребездән чыккан салават шәрифләребез, тағаларыбыз насыйп булсын. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе бирсен, гыйбадәтләребезне кабул кылып, гөнаһларыбызны гафу эйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген Алла рәхмәте белән чираттагы җомга намазларына җыелдык. Алхамдулиллах, шушы намазларга килгәндә, намазларга басканда, гомеребезнең бушка, файдасызга үтмәгәнен сизәбез, аңлыйбыз. Чөнки гыйбадәтсез, намазсыз үткән гомер ул файдасызга үткән гомер. Әле кичә генә менә бер егет килде монда. Проблема да түгел инде. Хәзер бит проблема нинди? Ашарга бар хәзер. Киргә кием бар, торырга урын бар. Проблема нәрсәдә? Күңел тыныч түгел, ачу килә бөтен нәрсәгә, һәм башка шундый проблемалар. Бу проблемалар каян килә? Әлбәттә инде динсезлек, имансызлыктан, Аллаһ Тәгаләгә ерак булудан килә. Күңел тынычлыгын шулай югалтабыз. Шуннан соң инде әйтәм, нәрсә кирәк соң, миндән нинди киңәш кирәк? Раз инде син хәзрәт янына килгәнсең икән, киңәш сорап, мин әйтәм, мин сиңа нинди киңәш бирә алам? Бер генә киңәш: дингә килергә, Аллаһка ышанырга, намазга басырга. Ул әйтә, мин әле әзер түгел ди. Тормышны Алла үзгәртергә ди. Гөнаһларны анда теге ниндидер әйберләрне ташларга ди. Әйтәм, алай син нәрсәгә мәчеткә килдең соң? Киңәш сорап. Монда нинди киңәш алырга өметләнәсең син? Кияүдәге хатын-кызлар белән чаклама, кияүдә булмаган хатыннар белән чакла дип шундый киңәшкә килдеңме? Нинди киңәш бирергә кирәк, шулай бит? Көн сайын эчеп җирмә, но ял көннәрендә әзрәк эчеп алсаң ярый. Шундый киңәш алырга килдеңме син мәчеткә? Нинди киңәш? Шулай бит. Шуннан соң инде мин аңа әйтәм, дин ул мәйтәменә күрәсең, монда мәчеткә күпме кешеләр килә. Дин ул хобби түгел ул. Әзер түгел дигән теге, менә, может быть, дин белән шөгыльләнермен, может быть, белмим, самолетлар очырырмын, может, марка җыярмын дигән шикелле, ул андый нәрсә түгел бит ул дин, шулай бит. Дин ул, мөхтәрәм кардәшләр, ихтыяҗ. Ул ихтыяҗ. Динсез синең киләчәгең юк дигән сүз. Кеше уйлый, шулай бит дингә кермәсә, намаз укымаса, динне әйтик инде, шунда үз-үзен багышламаса, ул барыбер җәннәткә керә. Кем үзен дингә багышлаган, ул табукка да керергә мөмкин әле тагын. Әгәр шушы дин юлыннан чыкса дип әйтик, андый нәрсә юк, шулай бит. Күп кеше хаталанып яши, беләсез. Менә шуңа күрә бүген сөйләшеп китәсе сүзебез дә булыр, иншааллаһ, әзрәк кенә киләчәккә өметләр, шулай бит, әзрәк кенә үлем турында уйлау, дөньяның асылы турында, нигезе турында уйлау, шуның турында сөйләшеп алыр идек. Чөнки күреп торасыз, кешенең йөрәге дөнья белән бик бәйле. Ул дөньяга бик күп максатларын баглый, бик күп өметләрен баглый. Шушы дөнья аны шатландырырга, куандырырга, бөтен хыялларын чынга ашырырга, бетмәс, төкәнмәс ләззәтләр бирергә тиеш дип уйлый. Һәм инде хәтта дингә килгән мөселман кешесе дә дингә килгәч шуны өмет итә. Ягъни мин дингә килдем, намазга бастым, хәзер минем дөньям яхшырак булырга тиеш дип уйлый. Әгәр дә инде дингә килеп намазга басып, аның дөньясы яхшырмаса, димәк, дин эшләми. Дин дөрес түгел. Димәк, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әйберен бирмәде. Аллаһ Тәгалә безгә бер вакытта вәгъдә итмәде. Бу дөнья сезгә бөтен хыялларыгызны чынга ашырыр дип бер качан да вәгъдә итмәде. Аллаһ Тәгалә әйтте, шулай бит, без сезне сынарбыз диде. Без сезне сынарбыз диде. Аллаһның вәгъдәсе шул. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кешенең иманы ныграк булган сайын аны катырак сынар Аллаһ Тәгалә. Синең дәрәҗәң зуррак булган сайын, иманың ныграк булган сайын сынаулар күбрәк булачак. Шулай диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә бу вәгъдә. Шуңа күрә дә инде дингә килгәчтен дә ишелеп акча явыр, бөтен юллар ачык булыр, бөтен дошманнарым мине күрү белән аңларын җуярлар, юлдан чыгарлар дип, юлдан китерләр дигән андый мөхтәрәм кардәшләр, вәгъдәләр булмады, шулай бит. Шуңа күрә дә без бу дөньяга карата ниндидер хыяллар белән, әллә нинди урынсыз өметләр белән яшәмибез. Хәзерге вакытта менә бер-ике көннән шулай бит инде Григориан календаре буенча яңа ел килә. Бу яңа ел күп кеше өчен тормышларында бердән-бер бәйрәмгә әйләнде.
Алар аңа ниндидер өметләр баглыйлар. Берәүләр инде шушы яңа елны каршылар өчен ел буе тырышалар, шулай бит көтеп торалар. Аның үзенең бар инде ритуаллары, йолалары бар. Табын җыярга кирәк, кунак чакырырга кирәк, кемнеңдер инде йоласы бар, гаилә белән торырга кирәк. Шулай ук инде теләкләр теләргә кирәк, 12-гә кадәр йокламаска кирәк, шулай бит. Хәтта гәрчә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ястүн укыгач ятып йоклагыз ди. 12-не көтеп утырмагыз ди. Шулай сөннәт буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай бит инде сөннәте шундый. Ләкин кешеләр 12-не көтеп утыралар, ул сәгать 12-дә нәрсәдер булар кебек. Шулай бит инде 12 тапкыр шул сәгать суккан вакытта теләкләр теләп калырга кирәк бит инде. Үзегез беләсез. Әзерләп куйдыгызмы теләкләрегезне? Әзерләп куегыз, хыялларыгызны, шул бит өметләрегез бардыр. Беләм, җитми бит инде. Бөтен кешегә дә акча җитми, хатын җитми, теге җитми, бу җитми, шулай бит инде. Вот менә әзерләп куярга була. Шушы төндә бөтен хыяллар чынга ашаннан соң. Бөтен бернәрсә эшлисе юк. Менә шул телисең дә шуның белән шул. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә бөтен өметләрен баглыйлар шулай бит. Һәм әлбәттә өмет нинди инде? Киләсе ел яхшырак булсын, әйбәтрәк булсын, өметләре шулай бит. Башта инде ул өмет бар әзрәк. Яңа елга күчкәч менә нәрсәдер булыр кебек хәзер. Тормыш яңадан башка төрле китәр кебек. Юк, бернәрсә үзгәрми. Шулай бит. Бернәрсә үзгәрми. Шулай эшкә барырга кирәк. Шул ук проблемалар, ниләр бер айдан соң онытыла инде ул. Синең теләгәннәрең дә шулай бит. Яңа елларда тагын шул ук тормыш белән яшисең. Ләкин бер әйбер үзгәрешсез. Шушы яңа ел үткәч нәрсә үзгәрә? Яшең үзгәрә синең. Синең яшең үзгәрә. Син картаясың. Сакалың агара, шулай бит инде җыерчыклар чыга. Менә монсы үзгәрешсез. Моны бер кая куя алмыйсың син. Шуңа күрә яңа елны куанып, шатланып каршы алган кешеләр бераз жүләррәк торалар, шулай бит. Чөнки алар каршы алалар үзләренең үлемнәрен, бер елга үлемгә якынайганнарын, бер елга картайганнарын, шулай бит инде. Шуны каршы алалар. Шуңа күрә безнең динебез андый юк бар хыялларга өметләнмәгез ди. Динебез безгә тормышка реаль карарга куша. Киләчәктә безне нәрсә көтә? Киләчәктә безне үлем көтә, шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Акфиру зикра хазмил лаззат." Ләззәтләрне кисүче, ягъни бетерүче үлемне ешрак искә алыгыз ди. Күбрәк искә алыгыз ди. Онытып торыгыз дими. Кем яңа елда үлем турында уйласын? Бөтен кеше тормыш турында уйлый, шулай бит. Менә тормыш яңадан башланган кебек. Инде менә яңа елдан мин төрле яңа эшләр эшләрмен, үземне үзгәртермен, тегесе, монсы һәм башка шундый ниндидер планнар шулай бит. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, үлемне ешрак искә алыгыз ди. Бу хакыйкать. Әгәр дә син әзер буласың килсә яңа елга, үлемне искә ал. Чөнки икенче ел ул синең соңгы елың булырга мөмкин. Шулай түгелмени? Шулай. Беребезнең дә аның турында уйлыйсы килми. Әмма ул шушы киләсе ел синең соңгы елың булырга мөмкин. Шуңа күрә аны искә алмыйча булмый, бу фактны баштан чыгарып булмый. Һәм шуның турында син уйлап, әзер булып торырга тиешсең. Шуңа күрә иң беренчесе, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы уйлар безнең башыбызга килә мөселман кешесе буларак. Һәм шуңа күрә дә без инде иң беренче шуннан чыгып эш итәбез. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, киләчәгебез юк мөселманнарның. Үткәнебез үткән. Безнең хәзерге көнебез бар. Шуңа күрә син бүген кылып калырга тиеш изге гамәл. Бүген кылмасаң, иртәгә син аны кыла алмыйсың. Кичә инде кыла алмыйсың бигрәк тә. Кичәгесе инде аның үткән. Аны үткәнгә без бары тәүбә генә кыла алабыз. Шуңа күрә бүгенге көндә син кыласы тиешле әйберләр бар. Бүген кылмасаң, иртәгә синең вакытың юк. Шуңа күрә безнең хакыйкать шундый, мөхтәрәм кардәшләр, инде бүгенгесе турында уйлап, бүген изге гамәлләрне кылып, бүген үзгәртәсе тормышны без бүген үзгәртәбез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Кул иннал маута аллазии тафирруна минху фа иннаху мулaqīkum." Әйтти, сез качкан әйбер үлем ди. Сез аннан качасыз ди. Ләкин ул барбер сезгә киләчәк ди. Кеше үлемнән кача. Шулай бит качырга тели үлемнән. Кеше үлемнән качыр өчен, үлмәс өчен әллә нәрсәләргә риза. Тегендә бара, бу илгә, башка илгә барып карый, шулай бит. Даваланыр өчен дә ул бөтен дөнья гизе. Кытайга бара, каядыр анда Израильгә бара, Германиягә бара, шулай бит һәм башкасы. Кеше үлемнән качыр өчен бик күп тырыша. Күп итеп акчалар җыя. Әмма ул барбер сезгә килә ди. Сез аннан кача алмыйсыз ди.
Кача алмыйсыз, барыбер сезгә килә торган әйбер булды. Без моны аңларга тиешбез шулай бит. Шуңа күрә инде үлемнән качам дип иманны сатырга ярамый. Кеше сата иманын, шайтан шуның белән уйный. Үлемнән безне саклыйм дигән булып, безгә шайтан гынах кылырга яки иманыбызны сатырга куша. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кача алмыйсыз. Кем сез белән шул булып калыгыз? Теге бар бит анекдот. Әтәч булып үләсе калган дип, шулай бит инде теге. Шуның шикелле барыбер башыңны саклап кала алмыйсың бу дөньяда. Бу дөньядан исән чыккан кеше юк. Әмма иман белән шулай бит, һәм дә ки үзеңнең принципларыңа, шаригать принципларына син тугры кала аласың. Аллаһ Тәгалә язган барыбер килә. Һәм нәрсә ди? Фумма тураддуна иля алимил гайби ваш-шаһада фаюнаббикум бима кунтум таъмалун. Аннан соң сез әйләнеп кайтасыз, юкны һәм шаһадатны белгән Аллаһ Тәгалә каршына ди. Һәм ул сезгә кылган гамәлләрегезне хәбәр итә ди. Менә тормышның асылы. Үлем барыбер килә. Беренче факт. Икенче факт, үлемнән соң кая барасың? Аллаһ Тәгалә каршына барасың. Өченче факт, кылган гамәлләрегез өчен җавап бирәсе бар. Бетте. Менә бу тормышны без шулай язып куя алабыз. Бу тормыш катлаулы бер түгел. Бик гади. Аның принциплары шундый. Үләсеңне белсәң, димәк, бүгенге белән яшисең. Аллаһ каршына барасыңны белсәң, дөрес итеп яшисең, шулай бит. Гамәлләрең өчен җавап бирәсен белсәң, гамәлләреңне дөрес кыласың. Һәм бөтен тормыш бара тигез, яхшы бара. Яхшы бара, ягъни дөрес бара. Шуларны аңлап торсаң. Тормышның принциплары шундый. Анда утыралар шулай бит инде төрле блогерлар ниләр киңәшләр бирәләр. Менә тормышта моның турында уйламагыз, моның турында уйламагыз, начар дусларны калдырыгыз, алар сезгә кирәк түгел. Әллә инде киңәшләр бирәләр шулай бит. Аллаһ Тәгалә дә безгә киңәш бирә шушы аятта. Үлемне онытмагыз, Аллаһ Тәгалә каршына барасакны онытмагыз һәм дөрес гамәлләр кылыгыз. 3 пункт. 3 пункт бар. Шуны үтәсәң, иншаллах, инде Аллаһ Тәгалә каршында син отылмыйсың. Шуңа күрә дә безнең инде киләчәк турында уйларыбыз менә шушы план буенча бара ул. Киләчәгебез безнең шушы планга корылган. Һәм без аны онытмаска тиешбез. Шуңа карап инде үзебезнең планнарыбызны кырып эшлибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә: "Кун фи дөнья кааннака гарибун ау габиру сабилин." Бу дөньяда да син ди чит кеше кебек булды. Яки мусафир кебек булды. Шушы дөньяда чит кеше кебек яки мусафир кебек. Ягъни үзеңне кунак итеп тый. Шундый татар сүзе бар. Без дөньяда кунак кына дигән. Кунак итеп тый. Кунак булган кеше, мәсәлән, кеше өенә кергәч ул бит бәйләнмәй әйберләргә. Ул йомшак креслога утырып, мин монда гомер буе утырам дип уйламый ул. Утырды, торып китәсен белә ул шулай бит инде. Берәр матур әйбер күрде икән, белә ул минеке түгел ди. Ул бит аны кыстырмый, алмый, минеке. Яки берәр кешенең өенә кереп утыргач, анда син бит көннәр, еллар буе тормыйсың, куып чыгарганчы. Мин монда торам инде хәзер дип әйтә алмыйсың шулай. Кергәчтән чыгарга кирәк икәнен беләсең. Хатын гына белмиме? Керәдә чыгарга кирәк икәнен белми. Шунда яшәп кала. Аннан соң әле пропискага керә әле. Шулай бит. Аннан соң инде бераздан үзеңне куып чыгарга мөмкин. Әмма без бу дөньяда шулай гына мөхтәрәм кардәшләр. Безнең бу дөньяда пропискабыз да юк. Безнең пропискабыз тегендә. 2 прописка бар безнең, берсе шулай бит инде. Берсе җәннәттә, берсе тәмухта. 2 прописка бар. Бу дөньяда безнең прописка да юк. Без монда торабыз на птичьих правах. Теләсә кайсы мизгелдә безне шушыннан куып чыгарга мөмкиннәр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Чит кеше кебек яки мусафир кебек булыгыз шушы дөньяда." Булган вакытта кулланып калыгыз. Кунакка килдегез икән, тәмле ризык куйдылар икән, ашап каласың инде, шулай бит. Йомшакка утырталар икән, утырасың инде. Идәнгә дисәр, идәнгә утырасың. Кая барасың? Бүген монда кунып кит дисәләр, кунып аласың, шулай бит. Ләкин белеп торасың, иртәгә китәргә кирәк икәнен. Шуңа күрә бу дөньяга килгәч без инде кулланып калабыз Аллаһ Тәгалә биргәнне, нәрсә өчен? Ахират өчен. Ләкин белеп торабыз, булар бөтенесе дә вакытны чагына икәнне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ниъматани мағбунун фихима кафирун минан нас, ас-сиххату вал-фарах." 2 әйбердән күп кешеләр мәхрум ди, 2 ниъмәттән күп кешеләр мәхрум ди. Нинди ниъмәт? Берсе ди сәламәтлек, икенчесе буш вакыт ди. Менә сәламәтлек бар, алхамдулилlah, бүген бар икән, димәк син аны
Кадерен бел сәламәтлегеңнең. Кадерен бел дигән сүз нәрсә ул? Куллан файдага, ахиретке. Кемдер уйлый, менә җырлыйлар бит җырчылар, сәламәтлекнең кадерен бел дип. Ләкин алар аңламыйлар ул сүзнең мәгънәсен. Ничек кадерен белергә кирәк соң аның? Сәламәтлек булганда эчеп калырга кирәк, шулай бит инде. Аларның фикеренчә, сәламәтлек булганда эчеп калырга кирәк. Чөнки сәламәтлек әле бауыр сау сәламәт булганда литрда 2 литрда эчеп була. Шулай бит. Менә ул кадерен белеп каласың аның. Авырып киткәстен инде уже анда эчә алмыйсың, шуңа күрә анда инде сакланырга кирәк. Шулай дип аңлыйлар аның кадерен бел дигән сүз. Ләкин кадерен бел дигән сүз сәламәтлекнең хәзер син сәламәт икән, димәк ахиреткә файда белән үткәр бу гомереңне. Мазып тора аласың намазда, басып тор. Иртәгә аягың сызларга мөмкин. Чөнки утырып укыган намазның савабы әзрәк басып укыганга караганда. Сәҗдә кыла алмыйсың икән син нормаль кешечә, аның савабы әзрәк сәҗдәне кыла алганга караганда. Ул кимчелек. Сәҗдә кыла алганда кылып кыл, шулай бит. Ә син картайгачтын бигелә алмаган чакта намазга басмакчы буласың. Сәламәтлегеңне багышлыйсың дөньяга, авыруыңны багышлыйсың Аллаһ Тәгаләгә, чирле чагыңны. Гадел түгел шулай бит. Сәламәтлекнең кадерен бел дигән сүз, ул файдасын күреп кал ахирет өчен хәзерге вакытта. Бүген син булыша аласың кешегә. Булыш. Иртәгә булыша алмыйсың. Күршеңнең карын җыштыра аласың бүген шулай бит авыру күршеңнең. Иртәгә син җыштыра алмыйсың аны үзеңнекендә. Шуңа күрә дә булышып кал, менә шушы ярдәм итеп кал, сәламәтлегеңнән файда алып кал дигән мәгънә. Әлбәттә, инде буш вакытта шулай ук. Буш вакытың бар икән, аны нишләтергә кирәк? Гыйбадәткә багышла, шулай бит. Буш вакытың бар икән. Әрәм итмә син аны. Кай вакытта кеше уйлый, менә буш вакыт булгач, анда гаилә белән, балалар белән булам, тегеләй һәм башка фәлән фәсмәтә. Ансы да кирәк, ләкин гыйбадәткә иң беренче багышларга кирәк вакытны. Иң беренче гыйбадәтеңне кылып куй, аннан соң балаларыңа, хатыныңа һәм башкаларга багышла. Аларга барыбер җитмәячәк синең вакытың. Син хатыныңның ботына бәйләнеп 24 сәгать буе бәйләнеп йөрсәң дә, аңа җитмәячәк ул. Бәйләп куйсын ул сине шулай үзенең ботына. Барыбер җитми ул аңа. Нишләп син сөйләшмисең ди? Син минем белән түгел ди. Аның янында утырасың шулай бит. Әйтә нәрсә ди? Син минем белән түгел ди. Син әйтәсең, мен синең белән юк, синең уйларың башка җирдә ди. Шулай бит. Бәйләнә сиңа. Синең уйларың башка җирдә. Җитми аның ботына бәйләнеп яту 24 сәгать буе. Барыбер җитмәячәк мөхтәрәм кардәшләр. Балалар белән күпме булсаң да син уйнап туя алмыйсың, шулай бит. Шуңа күрә буш вакытың бар икән, багышлап кал син аны ахиреткә файда белән. Ахиреткә файдага үткәреп кал. Менә шуңа күрә кадерен бел дигән сүз, яки кадерен белмиләр дигән сүз бу әйбернең ул шуларны аңлата. Менә иншаллаһ киләчәк гомердә дә шул әйберләр турында мөхтәрәм кардәшләр уйларга тырышырга кирәк. Иншаллаһ русчада сөйләп алырбыз. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим немножко о планах на будущее. Почему? Потому что вот сейчас наступает по мелодии Новый год. Ну, игнорировать эту дату мы абсолютно естественно не можем. Хотя мы как бы не справляем, не празднуем. Для нас этот день, там, эта ночь, переход на другой день, то есть для нас, конечно же, ничего не значит. Но тем не менее, то есть есть определенные пункты, которые сопровождают нас в связи с этой датой. Какие? По работе, например, да, мы делаем отчеты. Всегда конец года это отчеты. Сдачи каких-то там вещей, счетов и так далее, закрытие каких-то бюджетов и тому подобные вещи. Все это привязано к концу года, так скажем, да. Также видим людей, которые очень надеются на это число, на 31 число, что у них сбудутся какие-то мечты, надежды, желания, даже определенные ритуалы по поводу этого есть, да, вы знаете, там желание загадывать там или еще что-то там делать. Особым образом подарки делать. Естественно, все девушки, женщины ждут подарков. Ужас, да, вот целый год надо подарки делать. Новый год, там сейчас потом февраль этот еще, будь он неладный, да, День Святого Валентина. Опять тоже надо делать там, да. Придумывают какие-то новые дни, опять новые подарки. Но так часто айфоны не выходят. То есть даже не знаешь, что подарить. Они же не каждый месяц выходят эти айфоны.
Вот, поэтому думаешь, как бы, соответственно, смотришь на людей. И хочется сделать назидание, напоминание им и себе. Потому что Аллах Тааля обращается ко всем людям в Коране. Не только к мусульманам, так скажем, да. Например, в одном из аятов Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Иқтараба линнаси хисабухум, вахум фи гафлятин му'ридун». Приблизился счет для людей, день расчета. Для людей, говорит, не для верующих, для всех людей. Но они, говорит, в своем невежестве отвергают это. То есть они отвергают. А ихтараба, то есть приближается день расчета. А что это за день? Каждый год, который приходит к нам, он уносит нашу жизнь. Каждый год. Не прибавляет, а уносит. У нас идет обратный отсчет. Самое страшное, это когда идет обратный отсчет. Вот когда вы ездите на машине и видите большой пробег, вы о чем думаете? Вы же не думаете, что ваша машина молодеет. Вы думаете, что пора менять машину. Когда приходит определенная цифра, да, начинаются проблемы. Это сначала навесное летит. Да, генератор, там, какие-то кондиционер, тому подобные вещи летит. Когда потом дело доходит до основного агрегата, начинает масло кушать. Человек то же самое. Сначала навесное у нас страдает, так скажем, да, внешность. Бывают даже какие-то аварии, какие-то такие, так скажем, исправления бывают. Ноги ломаешь, руки ломаешь там и так далее. Потом основные агрегаты. Ну, потом течь начинается. Из носа, из ушей, оттуда, отсюда капать начинает. Потом начинается уже ломаться, что основные агрегаты у нас. Что-то можно отрихтовать, там что-то откапиталить, а что-то уже все, нам уже говорят. Надо мириться, да, смиритесь и так далее. Особенно, когда уже возраст подходит. Поэтому здесь то же самое. Когда у тебя твой пробег – это твой возраст. Это не должен его просто так смотреть на него сквозь пальцы. Да, ерунда, я еще чувствую себя там молодым. Нет. Чувствовать ты можешь все, что угодно. А возраст – это возраст. С этим ничего не поделаешь. Поэтому, дорогие друзья, вот эти года, они отнимают нашу жизнь. Ничего с этим не поделаешь. Поэтому Аллах Тааля говорит, приближается день расчета. Но люди что делают? Отказываются верить в это в своем невежестве. Продолжает Аллах Тааля и говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. «Ма я'тихим мин зикрин мин раббихим мухтафин, илля стамагуху ва хум ял'абун лахиятан кулубухум». И когда, говорит, к ним приходит весть от Аллаха, то, что придет смерть, расчет и так далее, они, говорит, это слушают, точнее, слушают, но не слышат. Они играют. Они играют в своем невежестве, и их сердца, они находятся в забаве. То есть они все еще ищут наслаждение, радости жизни там и так далее. Но от этого легче не становится. Ты можешь искать, можешь делать все, что угодно. Ты можешь полировать эту машину хоть до усрачки, но ломаться она будет. Блестеть будет снаружи, но ломаться будет. Внутри будет то же самое старье. То же самое старье. Даже вот поэтому один из этих таких автоблогеров говорит: вы как понимаете, если вы купите старую машину и поменяете там все агрегаты на новые, она, говорит, все равно новой не станет. Новой все равно не станет. И за цену новой машины вы ее все равно не продадите. И это правильно. И это правда. Что только человек с собой не делает, чтобы стать новым. Видели, да, там одна женщина там омолодилась у нас. Я смотрю, она выступает по телевизору, она омолодилась, она натянула кожу так, что разговаривать не может. Рот открыть не может. Но это уже не 18 лет, понимаете? Вот как бы ты ни натягивал уже, да? Это не 18 лет, уже не сможешь ты. Они вставляют себе искусственные зубы. Блестят, но это не твои зубы. Блестят они прямо, это ужас. Но это не твои зубы. Что бы ты ни делал, новым или новой ты не станешь. Поэтому вот эта вещь, ты играешь, забавляешься, думаешь, там, обманываешь даже, себя обманываешь. Но это самообман.
И приходит момент, просто двигатель застучал. На трассе встаешь. Все. Потом тебя привозят на эвакуаторе. Привозят тебя, но и говорят, ничего поделать не можем, утиль. Все. И увозят уже куда? Куда уводили всех до этого. Вот и все. Вот. Поэтому Аллах Тааля говорит, подумайте, приближается, говорит, это время. Также Аллах Тааля нам говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Кутиля аль-инсану ма акфара». Да погибнет человек, он был неблагодарен. «Мин айи шайин халяка». Из чего он был создан? «Мин нутфатин халякаху факаддара». Он был создан из семени, то есть из спермы, из капли. И потом был придан ему вид красивый. «Фумма сабиля яссара». Потом Аллах Тааля облегчил ему жизнь, ему дорогу, добро и зло. «Фумма аматаху фаакбара». А потом умертвил его и поместил в могилу. Вот путь человека, так скажем, да? Путь человека в нескольких аятах. Был каплей, потом Аллах Тааля дал ему жизнь, дал тело, облегчил ему эту жизнь, то есть он живет, питается, двигается там и так далее, а потом умирает. Вот вся наша жизнь в 3 словах. Родился, жил и умер. И это ожидает каждого из нас. Поэтому эта жизнь, дорогие друзья, промежуточный период только. Основная жизнь – это ахират. Основная жизнь – это ахират, то, что ожидает нас после смерти. И какие-то новые года, там, так сказать, то, что у нас впереди, они тебе ничего не дадут, если у тебя сегодня нет. Если у тебя сегодня нет, они тебе ничего не дадут. Шайтан поэтому и говорит, надейся на будущее. Обманывай себя, тешь себя, что у тебя есть Новый год впереди, что ты вот в этот Новый год там, да, будешь не таким. Потом, когда проходит этот Новый год, он тебе говорит, ничего страшного, у тебя еще есть Новый год, и еще, и еще, и еще, и пока ты не умрешь. Шайтан так нас обманывает. Не только всех людей обманывает таким образом. И поэтому человек оставляет какие-то вещи на будущее. Иногда вот людей спрашиваешь, вот у людей есть деньги, есть возможности есть. Им говоришь, почему ты в хадж не едешь? Он говорит, да ладно, возможности есть, там в любой момент могу поехать. А почему ты в этом году не едешь? Шайтан ему говорит, есть у тебя еще время. Бабки есть, время тоже есть. Есть, не бойся. То есть в этом году не планируй. А что это такое, да? То есть не надо. А по шариату как? Деньги есть, фарс уже, все в этом году ехать. Ты можешь поехать на следующий год. Можешь, если жив будешь, так скажем, возможности будут. Но грех того, что ты отложил хадж, ты не смоешь. Вот то, что ты отложил его на следующий год, это уже грех. И когда ты совершаешь хадж, ты этот грех не смоешь. Ты хадж совершил. Ты снял с себя обязательство, фарс. Но грех за то, что ты отложил его, оно не смоется автоматически. Только через покаяние. Покаяться нужно. Поэтому, если человек, у него были деньги, он, например, на следующий год вот хадж не поехал, сезон, вот, например, да, следующий, да, он в хадж не поехал, он отложил через год, сказал, поеду. Потом у него денег не станет, потратит, обанкротится, еще что-то там, да, все равно он будет обязан совершить хадж. И перед Аллахом он придет грешным. И когда он скажет, что Аллах, ну ты же сказал возможности, если нет, не надо, как возможность была, ты и не совершил. И грех за то, что ты не совершил, получаешь. Понимаете, шайтан нас поэтому так обманывает. Совсем так обманывает. И с намазами, с уразой там, и так далее. А с хаджем особенно. Есть ребята состоятельные, есть, деньги есть. Сами даже признаются, что деньги есть. Они сами говорят, в любой момент поедем там. Нет. Этот любой момент уже последние 10 лет уже длится, любой момент. Уже 10 лет прошло от этого любого момента. Тебе уже 40. Еще 10 лет пройдет от этого момента, уже будет 50.
А что будет там еще через 10 лет, мы, Аллаху а'алям, не знаем. Поэтому, дорогие друзья, вот Аллах Тааля нам говорит коротко, что это наша жизнь. Также Аллах Тааля нам напоминает. Бисмиллахи рахмани рахим. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. У кого будут тяжелые весы, у него будет хорошая жизнь. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Но у которого будут легкие весы, то его участь – это пропасть. وَمَا أَدْرَكَ مَا هِيَ. А что за пропасть? نَارٌ حَامِيَةٌ. Горячий огонь. Аллах Тааля говорит, вот смотрите, здесь слова, интересные слова. Если весы ваши будут тяжелые, у вас будет хорошая жизнь. فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Они будут находиться в довольной жизни, то есть хорошей жизни. А когда у нас весы будут тяжелые, когда мы узнаем? Только в судный день. Сейчас мы не знаем. Значит, только в судный день Аллах Тааля говорит, люди будут жить, начнут жить. Сейчас не жизнь, сейчас работа. Сейчас идет тяжелый труд. А жизнь после смерти приходит. Основная жизнь, где уже как раз смерти не будет, уже ответственности никакой нет, да? Вот тогда уже это жизнь. Ты живешь для себя. А чтобы так жить для себя, надо поработать сейчас. Надо, чтобы весы были тяжелые. Потому что Аллах Тааля говорит, это именно вот аишатун радия, которую вы хотите. Вот эта жизнь, которая вот мечтаете, да, беззаботная, довольная, так скажем, где все идеально у вас. Домик там, газон там, жена ходит рядом там, супермодель там, да. Вот это вот, если хотите, идеальную, она будет, ну там. А в этом мире, к сожалению, не бывает такой идеальной жизни. Все равно будем от недостатков страдать. Вот, дорогие друзья, такие мысли, я думаю, у нас должны посещать относительно того нашего будущего и планирования нашего будущего, которое нас ожидает. Думать надо, да. Сейчас очень много переживаем. Очень много переживаний. Войны, кризисы, катаклизмы, бизнесы, несчастья и тому подобное. Но истинные переживания должны быть насчет ахирата. Что там будет ожидать нас. Потому что это все вещи, которые мы перечислили, они были всегда. И преследовали человечество всю жизнь. Никогда на Земле не было такого, чтобы не было конфликтов. Чтобы кто-то не умирал, не голодал там или еще что-то, да. Кто-то не пытался стать властелином, тираном и так далее. Всегда были эти моменты. Чтобы никто ни на кого не нападал, чтобы государства друг друга не завоевывали. Такого никогда не было. Никогда в истории человечества. Когда Адам алейхиссалям впервые сошел на эту землю, его дети начали друг друга убивать. Сразу же. Не после смерти там, да, или еще что-то. Сразу же начали убивать друг друга. Вот с тех пор это не останавливается по сей день. Поэтому мы за все это переживаем. Но в это внимание должно быть наше на ахират. Мы должны переживать, что мы как и будем отвечать в ахирате. Это основной наш долг, основной наш план, дорогие друзья. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء